Бүгін міне сіз Фейсбукта яздыңыз, татар эстрадасы ташландық хәлдә дип. Нәрсә мәҗбүр итте сез болай дип язарга? Бүгенге татар эстрадасы турында нәрсә уйлыйсыз? Нәрсә мәҗбүр итте? Дөрестлек һәм бүтән инде ничә ел дәврендә күзәтеп барган артистларның тормышы һәм үземнең шул тормышта кайнавым. Шуны язарга мин ничектер түзмәдем бу юлы. Һәм шуннан да әйтәсем килә, бүгенге көндә татар эстрадасының бүгенге көндә генә түгел, инде ул ничә ел бара. Ләкин без хәзер инде шундый ноктага килеп җиттек дип әйтергә дә буладыр инде. Татар эстрадасының көннән-көн бетеп бара дип әйтер идем мин. Чөнки татар артистларының бүгенге көндә ничек яшәүләре, ничек үзен менә урысча әйтмешле выживают. Мин шулай әйтер идем. Ул дөрестән дә шулай. Чөнки Бу нәрсәдә шагыла? Бу бөтен әйбердә шагыла. Чөнки хәзер товар бик күп, ул товарга спрос юк. Гомумән ул татар эстрадасына гына кагылмый, ул бөтен өлкәләргә кагыла. Шулай кибеткә керсәң, әйбер сатып алырга бихисап бик күп, ләкин бер нәрсә дә аласы килми. Иңә кайтып шул ипине, шул майны чыгарасың, үзең әзерләп куйган вареньеңне, шуннан да тәмлерәк әйбер юк. Монда хәзер кемне дә булса гаепләп булмый бит инде. Әллә була? Әлбәттә, кемнедер гаепләсәк, дөрес булмый. Монда төптән уйларга кирәк. Чөнки хәзер без моны бер кешегә генә бөтен или бер әйбергә генә гаепне сылтасак, ул дөрес әйбер булмаячак, чөнки замана үзгәрде беренчедән. Замана таләпләре үзгәрде. Кешеләр үзгәрде. Гомумән кешеләрнең дөньяга карашлары үзгәрде. Бик күп кенә ничек дип әйтим инде. Элекеге ценностьлар, менә нәрсәгә безне өйрәттеләр мәктәптә мәсәлән, нәрсәгә безне өйрәттеләр әти-әниләр, әби-бабалар. Хәзерге заманда алар уже не катят, яшьләр әйтмешли. Менә җырчылар алар ничек яши алар? Менә хәзерге әйтеп, менә мәсәлән инде дөресен сөйләсәм, мин аны Фейсбукта да яздым. Бер җырны дөньяга чыгарыр өчен, беренчедән хәзер күбесе җырларны сатып ала. Элек андый хәл юк иде. Хәзер инде бер кеше дә сиңа бушка гына җырны бирми, һәм ул табигый бер, чөнки аларга да яшәргә кирәк, композиторларга да, шагыйрьләргә, аларга да ничектер яшәргә кирәк, ашарга кирәк. Ярый, җырны сатып аласың. Җырны сатып алгачтан бик матур гына аранжировка эшләргә кирәк бит инде. Аранжировканы эшлисең, аранжировкага бик матур булсын өчен, профессиональ дәрәҗәдә булсын өчен инде һәрбер кеше үзе сайлый инде, һәрбер җырчы ничек ясарга, ләкин инде анда бит инде төрле инструментлар да кертәсе килә, баян, скрипка, саксофон. Аларны яздыру тагын бер бәя. Аннан соң инде син радиога бирер өчен, ротациягә бирер өчен тавыш яздырасың. Тавышны яздыру тагын бер бәя. Гомумән бер җырны эшләр өчен бер бәя түлисең. Хәзер бу җырны халыкка җиткезер өчен радиога ротациягә бирергә кирәк. Безнең 2-4 радио бар. Ләкин инде теге иң кыйммәтле радиолар инде безнең әйтик акча кайда инде без инде акча түләп ротациягә бирәбез. Ярый, ротациягә түләдек ди. Минимум җырны минимум кешегә җиткезер өчен 3 ай ротация бирергә кирәк. 3 ай.
Бәйләрін әйтіп тұрмы, yok mu һәрбірсіне? Или гомумән мен сезгә общий бәйнігін әйтермен, ахырдан күпмегә төшә бір җырны кешегә ясату, бөтенләй ясату. Менә хәзер ахырга хәтле барып җитмәдем әле. Хәзер радиода ул ратироваться итте. Хәзер бит инде бу җырга клип ясыйсы килә, кешенең бит күрәсе килә картинка. Ишетеп кенә түгел, теге 100 тапкыр ишеткәнче бер тапкыр күрү әйбәтрәк диләр. Клип ясату минимум 50 меңнән алып 150-гә хәтле. Ул инде мөмкинчелекләргә карга нинди янда син мәсәлә 1 миллионга да клип ясарга була, сүздә юк. Мен сезгә инде шундый теге уртак бәяләрен әйтәм. Һәм инде хәзер ул клипны бит инде ясаткач күрсәтәсе дә килә. Һәм аны шулай ук телевидение ротацияга бирәсең. Ул шулай ук акча. Һәм буларны бөтенесен санасак, бер җырны чыгару өчен 300 мең тирәсе акча кирәк. Бер җыр турында сүз бара. Ярый, ул җырны ясаттык ди. Һәм мин сезгә шуны гына әйтә алам. Любой җырдан хит ясап була, әгәр дә аны көн-төн радиодан, көн-төн телевизордан күрсәтсәң, уже практика показала, безнең халык бөтен әйберне ашый. Һәм менә шул җырны инде син көн-төн куйсаң, аннан соң инде концерт бирү турында сүз бара. Әлбәттә, инде артистларның һәрберсенең хәзер бит инде бик популяр китте сольный концерт бирү. Менә безнең заманда, мин инде теге үземне бик борынгы җырчы дип санамыйм, ләкин инде 20 елдан артык сәхнәдә. Һәм мин башлаганда хәтерлим, безнең заманда сольникны бирер өчен җырчы минимум 7-8 ел эшләргә тиеш иде, тәҗрибә туплап сәхнәдә. Ничектер репертуар җыеп, ничектер менә тәҗрибә җыеп. Һәм сольникны кую безнең өчен ул бик зур, ниндидер менә ответственность, бик зур эш саналадыр инде, бик зур менә ниндидер менә белмим инде. Һәм хәзер дә шулай. Менә мәсәлән, мин ел сайын сольникны куя алмыйм. Мин 2 елга бер тапкыр сольникны куям. Һәм мин аңа бик зак барам, чөнки мин бухты-барахты җырларны менә туплап, булай сәхнәгә чыгып, алай, минем өчен концерт беренчедән сценарий булырга тиеш, режиссура булырга тиеш. Ничектер һәрбер кешенең үзенең подходы бит. Мин әйтмим, что бөтен кеше шулай булырга тиеш. Әйтәм бит, һәрбер товарга табыла покупатель. Шуңа күрә әйтеп булмый, менә бөтен татар эстрадасын бер рамкага кертик тә, бөтенсе шундый булырга тиеш дип. Алай әйтеп булмый. Ләкин бүгенге көндә татар эстрадасының контроле юк, хуҗасы юк. Минем уйлавымча, һәрбер әйбернең һәрбер өлкәдә хуҗасы булырга тиеш. Шулай ук менә гаиләдән башлыйк. Кечкенә генә государство, гаиләме? Аның башлыгы бар, әти кеше. Аның ярдәмчесе бар, әни кеше. Гомумән элек-электән безнең татарларда шундый тәрбия булган бит инде. Соңгы сүзне әти әйтәдер, бар атаңнан сора, әти нәрсә дияр, шулай булыр дип. Без шулай дип тәрбиялибез балаларны. Һәм шулай ук башка өлкәләрне дә алсак, шул ук мәктәпне, шул ук фабрика, шул ук завод, шул ук менә сезнең издательствоны алып ди. Сезнең һәммәгезнең дә бар директор. То есть баш кеше кем әйтә соңгы сүзне, һәм ул җаваплы сезнең өчен. Ул җаваплы, шулай бит. Ә монда җаваплы кеше юк. Татар эстрадасында җаваплы кеше юк бүгенге көндә. Һәрберсе, каждый сам по себе. Шуңа күрә һәрберсе теләсә нәрсә эшли ала. Безнең бу нәрсәгә китерә? Нәрсәгә китерә? Сыйфатсыз һәм түбән дәрәҗәгә төшүенә китерә шул гына. Менә ул яктан караганда, түбән дәрәҗә, мәсәлән, бер кешенең дә сыйфатсыз җырчы исемен күтәрәсе килми торганда,
Шулай. Халык сораган өчен менә кемнәрдер шундый сыйфатсыз җыр башкарамы? Халык шуны сорыймы? Әллә алар шулай халыкны тәрбияли? Ну, мин бит сезгә әле генә әйттем. Любой җырдан хит ясап була. Әгәр дә сез көн сайын кешегә шуны тыңлатсагыз, көненә 10 тапкыр, ул аны теләмәсә дә уже отып кала да, һәм бара карый аны. Менә беләсезме, бар, мин хәзер инде исемләп әйтмим. Бар шундый тамашачылар киләләр концертка, алар кемнең концертына барганын да белмиләр. Һәм нинди җырчы икәнлеген дә белмиләр. Алар баралар, потому что минем күрше барды, аның күршесе барды, тегеләр барды. Ой, слушай, бөтенесе бара, ул кызыктыр, зрәгә бармыйлар, миңа да барып карарга кирәк. Менә беләсезме, менә шундый стадное чувство дигән әйбер бар. Һәм баралар, карыйлар, дөрестән дә мин үзем дә шулай. Мәсәлән, менә кем шау-шау киләләр бер җырчы янында, әйме, һәм концертлары аның атналар буе бара, билетлар сатыла, кеше менә агыла да агыла. Ну, мин чынлап та уйлыйм, нәрсә микән соң аның шундый катлы барып карарга кирәктер. Ну, менә агыла бит кеше, карый бит, димәк нәрсәседер бардыр. Һәм мин барам да карыйм чынлап торып. Менә безнең шундый, ну, кеше шулай яратылган инде. Элек-электән бит менә базарда берәр әйбер сатсалар, кеше шунда җыелса, син уже барып карыйсың, нәрсә микән анда? Туктале, миңа да кирәк булмаса да барып аласың син аны. Менә мондан шундай әйбер инде. Әмәлән, әгәр нинди бер чагыштырып китерсәк, рус эстрадасы белән. Рус эстрадасында бит инде бүленеш бар. Ул бик каты күренеп тора торган. Монысы шоу-бизнес, ә монысы сәнгать. Бездә мәсәлән бер шоу-бизнес җырчысын аны чагыштыра башлыйлар, сәнгать күзлегеннән чыгып. Менә Әлфия Залова булай җырламый иде, җырлары мәгънәле иде дип. Рус эстрадасында моны бизнес итеп карыйлар һәм аңа баштан ук теге караш түбән. Аңа карыйлар, ул шоу-бизнес ярарга ярый. Менә ни өчен ул бездә шундый бүленеш? Менә бу бик әйбәт фикер бу, һәм мин моның белән килешәм 100%. Моны ничектер киләчәктә күбрәк кертергә кирәк кешеләрнең сознаниесына инде ничектер менә моны күбрәк күтәрергәдер инде бу вопросны, чөнки чынлап торып та безнең аерма юк. Һәм аны аерга вакыт җиткәндер инде бу уем. Ни сәбәпле шулай ул бездә? Ну, ни сәбәпле? Элек булмаган бит инде шоу-бизнес бөтенләй. Без аркарак калып барабыз. Гомумән, бөтенләй бердә сәнгатьтә генә түгел. Һәм элек-электән уйлыйм инде. Менә мәсәлән үземнең балаларыма карыйм инде мин. Хәзер чагыштырырга бит инде минем янымда үземнең 2 яшүсмер кызым белән малаем бар. Алар бөтенләй татар эстрадасын гомумән тыңламыйлар дип әйтергә дә була. Минем белән яшәп, әнисе татар җырчысы булып, алар татар эстрадасын бөтенләй признавать итмиләр дип дә әйтеп буладыр. Берничә кешене генә беләләр алар. Һәм бер көнне генә миңа улым шундый сорау бирде. Әни, телевизордан җырлыйдыр Элвин Грей. Һәм миңа Камил сорау бирә, әни, ну неужели менә башка җырчылар да менә шулай җырлый алмый инде? Ну менә вот аны тыңлыйсы килә бит, менә миңа кызык аны тыңларга ди. Ну менә бит баянга гына җырлап булмый бит инде ди. Менә шул татар халык, борынгы татар халык җырын алып, менә шундый аранжировка ясап, менә мин тыңлар идем мәсәлән ди. Менә ул миңа шундый сорау бирде. Ну мин аңа әлбәттә әйтәм, улым, ну ярар син тыңлар идең ди, син яшь кеше. Ну монда бит әле син генә түгел, урта буын кешеләре бар, олы кешеләр бар. Бөтен кеше бит бер була алмый, бөтен кеше менә шундый музыканы гына тыңлый алмый. Менә ярар, Аллага шөкер, безнең Элвин Грей чыкты яшьләр өчен. Ләкин карап торам, яшьләр өчен генә түгел, олы яшьтәге апалар, әбиләр дә бик рәхәтләнеп аның концертына барып тыңлыйлар. Һәм мин әйтмим, что бу начар, бу бик әйбәт күренеш. Һәм мин шат кына, чөнки Элвин Грей ул профессионал, ул аңа укыган, ул аңа барган, ул музыкант. Ул урамдагы кеше түгел. Ул аңа ничә ул осознанно барган ул әйбергә, укып, музыкальный мәктәпне бетереп,
аның білімі бар. Һәм ул аның бирерлік әйбері бар. Кімдір бит урамнан кіріп, сәхнәдә җырлый башлый. Менә сез хуҗа кирәк дисез, әмма бу хуҗаны ничек күрәсез? Менә әлеге заманда булган бит инде худсовет бар. Алар хәзер дә бар. Худсоветлар. Сез әйтәсез бит, теләсә кем җырлый ала. Худсовет бар икән, теләсә кем җырлый алмас иде. Ничек итеп күрәсез бу хуҗа кешене? Ул нишләргә тиеш? Ничек итеп ул 500 мә, 600 мә, 700 мә җырчы белән идарә итәргә тиеш? Белмим. Бу бик катлаулы сорау, чөнки әйтәм бит, ниндидер рамкаларга кертү тоже дөрес әйбер түгел. Теге менә бу кеше җырларга тиеш, бу кеше җырламаска тиеш. Ансын без бер кайчан да бу эстрадага гына кагылышлы әйбер гына түгел, башка өлкәдә дә без рамкага куя алмыйбыз хәзер беркемне дә. Хәзер икенче замана. Хәзер демократия, хәзер кеше нәрсә тели, шуны эшли, яза, җырлый, сөйли. Аңлыйсызмы менә? Шуңа күрә, ләкин барыбер дә менә ниндидер контроль булырга тиеш. Һәм күптән түгел генә президентыбыз да юкка гына менә шундый юллама әйтмәгән бит инде татар эстрадасы турында. Ну, вакыт җитте. Нәрсәдер эшләргә кирәк. Менә президент әйтте, факультатив дип татар эстрадасы турында. Менә сез үзегезгә моны ишетү ничек кабул иттегез моны? Килешәсез мәсьәләне менә аны бәяләмәсе белән эстрада турында. Килешәм, яшәп килешмәскә. Гомумән, мин сезгә бит инде әле генә аңлаттым, татар эстрадасы җырчылары бүгенге хәлдә ничек яшиләр. Һәм эш юк. Кешеләр концертка йөрми хәзер. Көннән-көн арды кеше концертка йөргән. Солянкаларга ниндидер ниләргә, берничә җырчы бар, кемгә йөри, халык агыла, менә шул ук Эльвин Грейга әйтикеме, ләкин ул тоже вакытлыча гына күренеш бит. Мин әйтәм, что 10 елдан соң Эльвин Грейга шулай ук йөрәячәкләр. Шулай бит. Башкасы чыга, һәрбер, ул табигый әйбер. Шулай ук фильмнар безнең, шулай ук, ләкин менә мине шунсы борчый. Бүгенге заманда минем хәзер менә киләсе елга минем кызым укырга керә. Мине шунсы борчый. Ел сайын институтны безнең бетерәләр меңләп студентлар. Һәм аларның 80% урамда кала эшсез. Ел сайын институт культуры кабул итә студентларны. Һәм 5 ел укып чыгып, алар урамда калалар, эшсез. Сез миңа әйтегез, менә җырчы кая урнашырга тиеш эшкә? Кайда бар? НКЦ-дан кала. Безнең бердән бер заведение бар Казанда. Бердән бер НКЦ. НКЦ каршындагы городская филармония. Кайда артистлар үз һөнәрләре белән зарплата алып эшлиләр. Но ул бит тоже резиновый түгел, ул городская филармония. Аларның берничә ставкасы бар инде. Әймен, бәлки, белмим ничә анда. Но бөтен җырчыларны үз канаты астына ала алмыйлар бит алар. Башка җырчылар кайда эшләргә тиеш соң? Менә мин шундый сорау бирәм. Кайда? Шуңа күрә алар нәрсә эшлисләр кирәк, шуны эшли, кайсысы? Кемдер Тамада булып эшли, кемдер авылларда концертлар биреп, кемдер Себергә китә концертлар бирә, кем нәрсә булдырала, шуны эшли. Бик күпләрнең үзләренең бизнеслары бар уже, теге җыр өлкәсендә түгел, башка өлкәдә. Ни эшләтәсең, яшәргә кирәк? Мәсәлән, үз профессиям белән пенсияне мин бер кайчан да алмаячакмын. Кайда эшләргә соң? Кайда, мәсәлән, менә бүгенге вакытта мин кайда урнаша алам? Әйтегез миңа, мин барып урнашам, җырчы буларак. Нәкъ менә җырчы буларак. Миңа кирәкми, мин үземнең һөнәрем, мин җырчы. Мин хочу, мин телим үземнең һөнәрем буенча эшләргә. Алыгыз мине эшкә, мин барам. Юк, андый юк урын. Һәм минем кебекләр меңләгән, йөзләп кеше. Шул сәбәпле сыйфатчы, теләсә кем ничек үз көнен үзе күрә башлый да. Әлбәттә. Дәүләт акчасы, мәсәлән, студентларны укыткан дәүләт акчасы, ул бушка китә булып чыга. Шулай булып чыга. Шулай булып чыга бит инде. Шул ук элек менә ничектер бар иде шундый әйбер распределение дигән әйбер, Без укыганда.
То есть кеше укып бетерәдер, аларны распределять итәдерләр. Мәсәлән, син шунда барасың, син шунда барасың, син шунда барасың, син шунда барасың. Хәзер бит анда әйбер юк, распределение. Хәзер вообще менә укып чыктың, все, сау бул. Дальше син свободное плавание. Теләсә нәрсә эшлә. Ничек урнаша аласың, шунда урнашыр. Урнаш та эшлә. Менә хәзер бит инде президент менә бу татар җырчылары ничек җырларга тиеш дигән ниндидер яңа стандартларны бирү бурычын йөкләде. Сез ничек уйлыйсыз, менә бу проект ул нинди дә булса үзгәреш кертә алачакмы эстрадага үзгәреш? Шушы формада булырга тиешме ул эстрада белән күпме дәрәҗәдә итәргә? Менә әйдәгез, мин сезгә былай чагыштыруны минем уйлавымча, әлбәттә бу шәхсән минем генә фикер. Кибеткә керәбез дә, менә сезнең 10 торт тораймы? Мин сезгә менә күрсәтәм бер тортны, әйтәм, менә бөтен тортлар менә бу торт шикелле булырга тиеш. Все, башкалар менә без производстводан төшерәбез. Хәтта бәлки анда бардыр торт, бәлки ул аның кыяфәте матур түгелдер, но бәлки ул бик тәмледер һәм халык аны күбрәк яратадыр, һәм халык аны күбрәк аладыр. Менә монда да нәкъ шундай әйбер. Әлбәттә, һәрбер җырчының, менә сез, менә бөтен тәнкыйтьле җырчыларны әйтәм, фонограммага җырлый дип, анда сәхнәгә 3 кеше чыга да концерт бирә, ничек була инде ул шулай, нишләп тере музыкантлар белән эшләмиләр, нишләп тере тавышка җырламыйлар. Ну нишләп? Акча юклыктан. Акча юк. Музыкантларны йөртер өчен билет бәясе минимум 500 сум булырга тиеш. Авыл җирендә. Авыл җирендә 500 сумга баралармы? Анда 100-200 сумнан да күтәреп булмый. Уже все, кеше йөрми. Кыйммәт алар өчен ул бәя. 200 сумга ничек син шуның хәтле тере музыкантларны алып барасың соң? 200 сумга билет сатып. Сез үзегез менә санап карагыз, это простая математика. Простая математика. Шул бакытны бит бар шундый җырчылар, алар 9 алар җыялар булды. Бар. Алдылар да бар. Бар. Кемнәр алар? Санап китегез миңа, ничә? Җырчылар. Ну, берничә җырчы, әйе. Үзегез әйтмешләр, алар бүген җыялар. 20 елдан соң, 10 елдан соң алар җыячаклармы? Башкасы килеп чыга, сез әйтәсез. Ансы бары тик замана таләбе. Һәм һәрбер заманда андай җырчы булды, әйе. Ул калкып чыгадыр, bir 3-4 ел заллар җыядыр, аннары ул юк. Аннары икенче калкып чыга, монда аның турында сүз бармый бит. Монда гомумән татар эстрадасының большинство турында сүз бара. Калганнары турында. Менә сәйкес менә хәзер теге халык менә шулай кабынып китергә генә тора дип. Ни сәбәпле ул шулай? Ну менә әйттем бит, эш юк. Шуңа күрәме? Уйлыйм шулай. Икътисади нинди дә кризис. Уйлыйм шулай кризис, әйе. Бик күп яшьләр менә мин тыңлыйм. Гомумән безнең белән бергә эшләүче яшьләр бар бит. Безнең бригадада менә шулай ук яшьләр институтны бетергән әле генә студентлар бар. Алар бөтен урамда игеләп эш юк диләр. Һәм әйтәм бит, мин бүгенге көндә үземнең балалар өчен куркам. Менә һәм ниндидер аларга ниндидер киңәш тә бирә алмыйм мин. Менә миңа хәзер алар шундый сорау бирәләр, кая барырга, мәсәлән, укырга. Какая профессия самая востребованная дип сорыйлар алар миннән. Мин әйтә алмыйм, какая профессия хәзер самая востребованная. Шул ук төзүчегә укыган кешеләр, төзүче институтында 5 ел укып, бөтенләй башка профессия белән эшлиләр. Шул ук юристлар юристлыкка бетерәләр дә, бөтенләй башка профессия һөнәргә китә. Шулай бит инде. Шулай. Шул ук медицинага укыган кешеләр, алар бөтенләй икенче һөнәр белән. Мин белмим хәзер, ну, мин даже нинди киңәш бирергә белмим. Шуңа күрә әйтәм, син үзең нәрсә сиңа кызык, нәрсә синең эшлисең килә, мин әйтүем буенча түгел, ә менә син ничек телисең, шулай. Чөнки әгәр дә син теләмәгән эшкә барсаң, чөнки син теләгән эшкә барсаң, син анда әз хезмәт хакына да риза булып эшләячәксең. Менә хәзер бит инде кемдер әйтергә мөмкин, менә эстрада сез әйттегез, алар начар хәлдә дип кемдер әйтергә мөмкин, җырламасыннар, тагы бүтән эш белән шөгыльләнсеннәр дип. Анда караш та бар инде. Алар үзләре сайлаган бит инде менә шушы. Ну, шулай.
Ну, аның һәрбер өлкәгә әйтеп була. Ну, төземәсеннәр алайса, төзүчеләр нишәпсең тоже шулай зарланалар. Аны без артистлар бит кеше күз алдында, шуңа күрә безне чәйнәргә иң җиңел әйбер. Ниндидер, мәсәлән, без алсак гади заводта эшләгән кешене без хәзер сезнең белән сөйләшсәк аның турында кызык булмый бит кешегә, әйме бит, шулай бит. Артистларның без һәр вакыт күз алдында. Һәм без ниндидер гомумән элек-электән менә минем өчен артист ул ниндидер зур кеше иде. Мин аңа сокланып, мәсәлән, идән безнең элек бит инде интернет юк иде. Безнең бердән-бер грамм-пластинка уйната торган проигрыватель бар иде. Һәм берничә пластинка иде. Җырчылар унлап җырчы иде ул пластинкада, бүтән җырчы юк иде анда. Илһам абый, Альфия апа, Зөһрә Шарифуллина, Венера Ганиева, Римма Ибрагимова, Хайдар Абубегичев, менә Айдар Абуфез Рахманов, менә берничә җырчы бар иде ул пластинкада, мин әле дә хәтерлим. Мәктәптән кайтуга ук мин шуны куядыр. Һәм ул җырчылар булып, менә үземне хыялланып, күзгә каршында басып, миңа ничектер ул җырчылар бик зур, биек кешеләр, һәм мин аларга сокланадыр. Ә хәзер артистларга нәрсә? Нинди караш? Нинди караш хәзер безгә? Менә шул эстраданың түбән дәрәҗәгә төшү аркасында артистларга шундый караш та инде хәзер. Әмма моның теге сез ниндидер рецепты бар дип әйтә алмыйсыз. Әйме менә сез әйтәсез хуҗа булырга тиеш дип, ул нинди формада булырга тиеш? Ансын ул бик катлаулы эш, чөнки ниндидер бер кешене контрольдә куеп булмый монда. Әлбәттә, Аллаһка шөкер, президентыбыз ниһаять инде аның сүзен, фикерен без ишеттек һәм уйлыйбыз ул контрольгә алыр хәзер бу ситуацияны. Һәм инде, ну, монда бит шулай ук менә әйтәм бит, авылдагы яшәүче халыкны да күз алдына китерергә кирәк. Алар да бит менә ничектер бу сәнгать алардан башлана дип әйтә алсам, ялгышмамындыр. Чөнки шулай ук менә безнең Казан концертларын алсак, 80% монда авылдан киләләр карарга, тамашачы. 70-80%. 20-30% ансын шәһәр халкы. Артист кешесе хәзер ул ничек акча эшли күбрәк? Артистлыктан күбрәк табыш керәме? Мәсәлән, тамададан бүтән эшләрне. Кем ничек булдырала? Кем ничек булдырала? Чөнки менә мин сезгә үзем өчен әйтә алам җавап. Башка кеше өчен мин әйтә алмыйм. Мин үзем өчен әйтә алам. Бүгенге көндә мин әзер үземнең бригадам белән, үземнең программа белән чыгып китәргә илнең любой почмагына. Ләкин минем аның өчен акчам юк. Менә сезгә җавап. Әгәр дә мәсәлән миңа әйтәләр икән, менә хәзер министерство шалтыратып, Айгөл, давай, без сине җибәрәбез. Но мин җәй барып кайттым инде менә. Бурятиягә барып кайттым. Казакъстанның Карагандага барып кайттым, Сабантуйга. Һәм беләсезме, ничек алар анда менә шул ук Бурятиядә бер татар авылына алып бардылар инде безне. Сабантуй янда иде. Сез беләсезме, нинди аларның ТНВ юк анда. Аларның гомумән телевизор, алар Россияны да карыйлар бик кичкенә генә мондай нидән. Шушындый да шәһәрләр бар икән бездә. Һәм интернет та юк аларда. Һәм татар артисты килгәч, алар җылый, андагы әбиләрен ул әйтеп бетергесез. Һәм какой аларга анда шоу-бизнесмы, нәрсәме, аларга гомумән татар җыры гына кирәк. Татар җыры, татар моңын ишетергә, алар инде бөтен дөньясын онытып, менә рәхәтләнеп мөкиббән китеп концерт карадылар. Менә әйтәм бит, мин бүгенге көндә чыгып китәр идем. Әлбәттә бушка түгел, нишләп мин бушка чыгып китәргә тиеш? Әлбәттә мин аның өчен акча түләргә тиешләр. Бу бит минем һөнәрем. Мин бит аның белән акча эшлим үземә.
һәм эшләргә тиеш. Это же моя профессия. Что такое профессия? Профессия – это то, чем ты зарабатываешь себе на жизнь. Правильно? Правильно. Это минем һөнәрем. Һәм мин монда теге күкрәк киереп, о, мин бушка барырга әзер дип әйтмим, юк. Әлбәттә, акча түләсәләр, мин барырга әзер, мин эшләргә әзер. Аңлыйсызмы сез шуны? Эшләргә. Былай бушка акча алып түгел, эшләргә әзер. Хәзер бит инде әйтергә үзегез алыш иде. Да, дөрес, дөрес. Ул чиракта сез әйтүегезчә билетлар Юк, мин әйтәләм, үзем зал җыя алмыйм. Әйе, мин аны ачыктан әйтәләм үзем өчен, башка җырчылар өчен мин җавап бирә алмыйм. Бүгенге көндә миңа кассага бәлки 30% билет сатылырдыр да. Ну бәлки каядыр, бәлки 50%. Ну ансын әйтә алмыйм. Но 100% кассадан минем билетлар китмәячәк бүгенге көндә. Әйе, мин аны ачыктан ачык әйтә алам. Һәм бу кемнән тора, бу минем үземнән торадыр бәлки. Бәлки инде бу мин уже популяр түгелдер алай. Һәм инде әлбәттә әйтәм бит, мин хәзерге заманда берәр хит яздырып, минем продюсерым юк. Әлбәттә минем бәлки берәр продюсер алып, берәр хит яздырып, көн-төн аны радиодан тыңлатып, күрсәтеп, берәр анда уникальный клип эшләп, аны көн-төн телевизордан күрсәтеп, бәлки халык барыр концертка, бәлки. Әле анысы да бик зур сорау. Без нәрсәдән сөйләшеп киттек, шуңа әйләнеп кайттык алайса. Шулай? Акча юклык тудыра, ниндидер түбән ихтыяҗ нәтиҗәсендә килеп туа. Халыктан гайрәте чигү күпме дәрәҗәдә һәм кеше концертка йөрми. Шулай. Шул ук үзгәреш җилле фестивале, ул бит инде 2 тиенгә эшләнә торган фестиваль түгел. Ул бит бик күп чыгымнар таләп итә торган фестиваль, шулай бит. Әлбәттә аның сыйфаты да шундый булачак. Нету результата без вложений. Әлбәттә результат булыр өчен кирәк вкладываться. Но еще не факт, что әле вкладываться итсәң дә, әле без бик күп шундый случайлар беләбез татар эстрадасында гына түгел, Россия эстрадасында да. Шундый бездерләр теге, русча әйтмешли. Вкладываются, а барыбер эчендә булмаса кешенең, үзенең булмаса, күрсәтерлек әйбере, әйтерлек әйбере. Хоть сколько вкладывайся, бесполезно. Ансы да бар әле. Но талантов надо поддерживать в любом случае. Хәзер безнең талантлы яшьләр бик күп, бихисап күп. Хәзерге менә шул ук татар моңы конкурсыннан тыңлап, хәзер гомумән менә яшьләр ничектер уже әзер булып туалар дип әйтер идем мин. Аларга тавыш куясы да юк. Аларның тавыш мөмкинчелекләре шуң хәтле, шул ук менә голос проектын Россиядан карагыз, ОРТ-дан голос проектын. Анда бит киләләр, менә әзер җырчы уже, шаккатырлык, уже ул 10 яшьтә уже ул все, ул җырчы әзер уже. Хәзер бик талантлы яшьләр күп, но алар күп хәзер күп, бөтенесен поддерживать итәргә дә это физически невозможно. Аның хәтта спонсорлар да таба алмаячак. И гомумән әйтәм бит, бу әйбернең бу мин бернинди чарасын күрмим, белмим. Просто хәзер видим заманасы шундый, һәм әйтәм бит, кая недельканы алма, шул ук мәгърифәт системасында бик күп журналлар, газетлар чыга, һәм яртысы укылмый, яртысы аның кеше үзе сайлый, нәрсә укырга, нәрсә укымаска, шул китаплар хәзер дөнья, шул ук телевизор, мәсәлән, мин телевидениене хәзер карамыйм да, киноларны мин хәзер карамыйм да, ул сериаллар. Элек бит бер сериал бар иде безнең, элек, бер сериал. И без аны бөтен эшне ташлап, укудан эштән кайтып, тукта, минем сериал карыйсы бар дип бөтен эшне ташлап карый идек. Хәзер бит ул көн-төн сериал күрсәтәләр, ул кызык түгел уже. Это всегда так. Перебор, ул всегда менә шундый нәрсә тудыра. Перебор бара бөтен өлкәдә. Шул кибеткә керәсең, ул кием салым кибетенә керсәң, ул ашамлык кибетенә керсәң. Бөтен нәрсә уже все. Перебор. Һәм шуңа күрә кешенең кызыгы бетә. Бер-бергә дә кызыгы калмый. Чөнки это попробовали уже. Иң мөһиме, шул ук менә телефоннарны алайык, без
Настолько хәзер шул зависимый менә бу телефоннардан, интернеттан, что без кунакта җыелганда да без бөтенебез телефонда актарынып, менә болай күзгә күз карашып утырып сөйләшеп аралашмыйбыз да бит. Хәтта туйларда да карап торасың менә. Туйларда да шулай утыралар. Менә бөтенесе. Ну, это катастрофа, я считаю. Һәм мин бер көнне карадым, Япония турында тапшыру булды. Япониядә чыгарганнар икән электрон җырчы. Сез җаны ишеткәнегез бармы? Электронный җырчы. То есть полностью менә бит инде сәхнәгә хәзер голографический рәсемнәр ясыйлар бит шундый не белән. Лучлар белән ничек дип атала инде ул. Голографика шулай дип атала, по-моему. Лазерный, әйе. Шул лазерный лучлар белән моны ясыйлар сәхнәдә, бу җырчыны. Кыяфәтен инде полностью күзләр белән ниләр белән. И ул җырлап йөри. Микрофон тотып, прям полный электронный җырчы бу. Һәм аның уже җырлары бар. Электронный итеп компьютерда яздырганнар җырларын. Электронный голос белән. И ул стадионнар җыя, беләсезме? Менә күрсәтелер реальный стадионнар җыя, электрон җырчы. И аны тыңлыйлар бөтен яшьләр уже, все, бөтен телефоннарда, ниләрдә самый популярный хәзер ул, аның хитлары, ниләре бөтен җирдә. И ул җыя стадионнар, электрон җырчы. Аның сәхнәдә бер кеме дә юк, ни музыкантлары, ни бер кеме дә. Вот ул шулай сәхнәдә йөри. Яра, без дә шундый өметтә калабыз инде, бәлки шундый. Электрон җырчылар чыгыр дипме? Тогда безнең вообще кирәк булмаячак, без бөтенебездә. Шундыйга бара замана. Кызганычка каршы. Ничектер, ниндидер организация булырга тиеш инде. Мен белмим дә инде, мен даже күз алдыма да китермим. Менә мәсәлән алсак, ярый, менә хәзер эшләдек ди без бер организация, әйме? Шул организация хәзер контроль тота инде бөтен артистлардан, әйме? Хәзер концерт бирер өчен син шул организация үзеңнең мәсәлән репертуарыңны илтәсең и аңлатасың. Синең концерт нинди була, нинди формада, нәрсәләр турында була анда. Ну, полностью сөйләп бирәсең инде, әйме? Һәм инде монда бу организация инде анда ниндидер дәрәҗәле, зур, абруйлы кешеләр утырып, уже хәл итә алалар. Син бу репертуарны син халыкка җиткезергә синең хакың бармы, юкмы? Син бу репертуар белән халыкны түбән дәрәҗәгә төшерәсеңме? Или син безнең татар сәнгатен күтәрәсеңме? Менә бәлки шундый организация булырга тиештер. Бәлки. Ләкин анда шулай ук булырга тиеш независимый кешеләр. Теге кемнеңдер туганы, кемнеңдер дусты, кемнеңдер браты, кемнеңдер абые түгел. Бөтенләй менә независимый кешеләр. Кемнең менә өчен дөрестән дә өчен дөрес карашы һәм бер нинди акча турында да сүз барга тиеш түгел. Теге взятка биреп, можно мин менә концерт бирим әле дигәндә монда дип. Уйлыйм шулай, бәлки, белмим. Үзем дә белмим. Бу ниндидер менә бесконтрольный процесс уже менә бу әйтәм бит, бу шәхсән минем фикерем генә һәм аның белән килешергә, килешмәскә һәрбер кешенең үзенең фикере. Просто менә Facebookка язуымда шуның хәтле теге әйтәм бит, бүгенге көндә мин үземнең буым җырчылары турында әйтә алам. Мин яшьләр турында да һәм миннән олырак турында да әйтә алмыйм. Мин бит аралашам үземнең коллегаларым белән, минем буымдагы артистлар белән, әйме? Аларның бөтенсенең шундый фикере. Ничек дальше яшәргә? Дальше ничек менә ничек? Элек телевидениедә материал алып килсәң, аны йөз куллап аладырыйлар, готовый материал алып килсәң һәм күрсәтәдериләр. Хәзер без готовый материалны алып киләбез, еще бездән акча сорыйлар, аны күрсәтер өчен. Ну, бөтен әйбер акчага терелгән хәзер. Мин уже әйтмим, что кием турында, анда үзеңнең стилең турында, имиджең турында, ансы да бит финанс таләп итә. Мин аның турында вообще уже аны телгә дә алмыйм. Ансы инде безнең шәхси эш. Но менә концерт куер өчен хәзер мәсәлән, менә мин сольный концертны куер өчен минимум миңа 500 мең акча кирәк. Чөнки реклама мин бирмәсәм, минем концертыма бер кеше дә бармаячак.
Шул ук реклама алдыннан мин берәр җырны көн-төн күрсәтергә тиеш. Чтобы кеше уже, ага, вот на Айгөл Бариева, айда, менә шундый не, айда барыйк әле, дип, менә шундый бит инде. Система шундый, реклама двигатель торговли. А рекламаны бирер өчен, бер атна рекламаны бирер өчен, телевидениеда, минимум 50 мең бер атна. Ну, менә сез уйлап карагыз, менә, ну вот ул акчаны каян алырга тиеш соң, менә, гади, ярар без инде уже теге 20 ел сәхнәдә эшләп, уже беләбез. Нәрсә, кая, ничек, әзмәз булса да ирәндек, итләндек дисәң дә була. Ә яшьләр нишләргә тиеш? Яшьләр нишләргә тиеш? Әлбәттә, аны берәр нинди продюсер үз кулы астына алмаса, менә шул ук Рифат Абый Фаттахов, ул ярый булыша яшьләргә, әйме? Барыбер, менә мәсәлән, минем заманда андый абзый булмады. Минем андый абзый булса, мин рәхмәт кенә әйтер идем. Мине үстереп, клиплар яздырып, җырлар яздырып, концертлар оештырып миңа, әзергә мин килеп эшләсәм, миннән дә бәхетлерәк кеше булмас иде. А без барсында үзебез эшләдек. Сами пробивали себе дорогу. Сами. И никто нам не помогал. Шуңа күрә мин шундый гына белмим, бәлки булай менә мондай организация эшләсәк тә, бәлки белмим, аның нинди нәтиҗәсе булыр, но һәр хәлдә нинди дә булса контроль булачак. А хәзер бер нинди контроль юк. А контроль булырга тиеш бөтен җирдә. Шуңа күрә безнең республикада, Аллага шөкер, президент бар, министрлар бар, һәм гаиләдә әти кеше бар, әни кеше бар, аннан соң гына балалар. Минем фикерем шундый. Хәзер инде мине тәнкыйтьләүчеләр көтәм, сезнең фикерләрегезне. Рәхмәт чакыруыгызга.